Григорий Эйдиновның ижаты Татарстан сынлы сәнгатының саллы һәм айрылғысыз өлешен тәшкил итә. Әйдәп баручы рәссам Татарстан сәнгате үсешенә керткән өлеше өчен республикабызның Габдулла Тукай премиясенә тәкъдим ителде. Шушы көннәрдә авторның шәхси күргәзмәсе уза. Зур рәссамнарга гына хас булган дөньяны танып белү, тарихка һәм мираска карата игътибарлы булуы, төсләрне тирәннән тоюы белән аерылып тора ул. Григорий Эйдинов бер юлы күп төрле жанрларда иҗат итүче рәссам. Әйтик, графика остасы, плакатлар авторы, табигать күренешләрен оста итеп башкаручы. Татар язучылары Абдулла Алиш, Зыя Мансур әсәрләренең татар әкиятләр дөньясы китап серияләренең сәнгать авторы. Получилось так, что я больше 20 лет проработал в татарском книжном издательстве. 20 елдан артык Татарстан китап нәшриятында эшләргә туры килде. Әкият китапларын бизәү бер яктан күңелле һәм кызык булса, икенчедән халыкның тарихын, гореф-гадәтләре, кием бизәкләрен, нечкәлекләрен тирәнтен белүне сорый. Но, несмотря на вот эту легкость, она требует очень большого подхода, что ли. Григорий Эйдинов республикабызның мөһим сәнгать чараларының бизәлеше, Кубрат хан хәзинәләре, Алтын Урда, Татарстан музейлары җәүһәрләре, Дуслык һәм Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен орденнарының геральдик эскизлары авторы да. Мин яхут дип әйтәм. Мин яхут, без яхутлар турында беләбез инде, без яратабыз, алар интеллектуаллар. Ләкин бу әле бүтәннәрдән аермалы буларак бик эшчән кеше. Бик эшчән, бу әле безнең татарлардан шундый эшчәнлекне алган идеме. Аның остаханәсендә дә гөлләр чәчәк атып утыра. Суганнар үсә. Яшел бер оранжерия кебек остаханәсендә минем исем китә аңа. Анда шул аңа бер музыка гына җитмәс дип әйтергә мөмкин. Әле флейта да уйнаса, но аның әсәрләре шул флейта яңгырау кебек инде. Симфония кебек кайсы вакытта менә бу нефть сериясе. Татарстан нефтчеләренә багышланган серия күргәзмәнең төп урынын алып торучы рәсемнәр. Республикабызның тарихы белән тирән кызыксынуы рәссамның әлеге эшләрендә дә ачык чагылыш таба. Григорий Эйдинов аларны беренче нефтчеләрнең истәлекләре белән баетып, оста һәм урынлы рәвештә картиналарына урнаштыра алган. Художников. Бу серия очраклы килеп чыкты дисәм дә була. Бер төркем рәссамнарны Әлмәткә очрашуга чакырганнар иде. Беренче нефтчеләрнең истәлекләре, кар бураннарда вахта торулары, янәшәдә генә бүреләрнең улаулары күңелемә аеруча кирип калды. Биредә мин Татарстанда нефть табылуның беренче көннәрен чагылдырдым. Шын оста дөньяда булган һәрбер үзгәрешне күңел аша үткәреп, шундук киндер тукымада сурәтләргә, кәгазьгә күчерергә омтыла. Соңгы вакыттагы ковид чиры белән бәйле вакыйгаларны рәссам менә булай күрә. Үз изоляция көннәрендә язылган әсәр Мәскәү күргәзмәләрендә күрсәтелеп өлгергән инде. Татар дөньясы китабы Григорий Эйдиновның соңгы эшләренең берсе. Рәссам-дизайнер буларак өстендә ел ярым эшләнгән басма белән ул аеруча горурлана. Рекордлы 120 миллион дәнә белән чыккан Татар дөньясы китабы татарларның тарихы һәм мәдәнияте белән кызыксынган һәрбер кешенең китапханәсендә урын алырга тиеш дип саный республикабызның иң абруйлы рәссамнарының берсе Григорий Эйдинов. Эльза Ахмәтҗанова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.